Умарта тотучыларны күңелләре белән яш калалар диләр. Бу чыннан да шулайдыр. Озак еллар умартачылык буенча зоотехник булып эшләүче Миңлемәрьям Саламаева үзе дә күпләп умарта тота. Һөнәренең бөтен эшкәнлеген белеп эшләгәнгәме, бал кортлары белән дә уртак тел табадыр шикелле ул. Корт умартачыларның опытына өйрәнеп калган яшьләр эшлиләр. Умарталык менә бүген бал төшкән вакыт бер корт безгә бәйләнмәй. Кортлар үзләренең эше табигатьтә бал ташыйлар. Умарта тотучы собыр һәм төгәл, умарта корты кебек тырыш булырга тиеш дигән фикердә Геннадий Кондратьев та. 10 ел дәвамында үзенең умарталары белән шөгыльләнә. Бүген аларның саны 80-гә җиткән. Шома белән әйтәбез. Умартачылар баш санын әйтергә тырышмый гадәттә. Инде умартачы булыр өчен инде тырыша кирәк инде. Тырышып үз нигенә җанкөле җиренә җиткереп, эшләсәң барса була инде. Корт кебек тырыш булсаң, барса әйбәт була инде. Балы да була. Günler kuzu turan, kuzu mene kutlara da kuzu. Onlar indi hamine şuraya çıkıp turar, çıka aşık kaldırar mene şuraya jilet tutarga. Onlar da düzelmeye kuzuga havaga indi. Геннадийга ярдәмгә һәр җәйдә шәһәрдән энекәше кайта. 15 яшьлек үсмер авыл тормышына чын-чынлап гашыйк. Үзе дә яратып дары үләннәре җыя, кышлыкка күпләп иван чәй әзерләп куйган. Әзерләгән җәй нигъмәтләрен Эльвир шәһәргә алып китеп тә сата. Үзенә шушы шөгыле белән бизнеста булдырган. Мен шулдан 4-нче ел булып Ген абыйга эшләргә кайтам. Минем үземнең умартам бар. Мин аны үземчә тәрбиялим. Ген абый миңа тәрбияләүдә булышам. Мин шәүләннәрен әзрәк бәләкәй вакыттарак җыя башладым. Беренче ул минем иван-чәй иде. Соннан соң ромашкалар китте. Соңрак уже мәтрүшкәләр, сары мәтрүшкә, зәңгәр мәтрүшкәләр җыя башладым. Быел умартачылар ел уңышлы булды ди. Балда-мулдан булачак. Умарта кортлары өчен яңгыры да, кояшы да кирәгенчә булды. Чәчәкләрдән бал җыючы уңган булган бал кортларыннан көнләшеп тә куярсың. Табыш бар табигатьтә кызу булуга карамастан бер умартага инде көнгә 3 кило әйбәт инде 7 кило, 6 кило бал төшкән дигән сүз. Шул бал булыр Алла бирсә, әле умарталарны карадык, чиста юка балы менә нидә Генның умарталыгында. Быел юкәгә бик ошмады дип зарландылар җегетләр. Ну, юка бар, юка балы икәне күренеп тора. Корт үзен-үзе сата инде ул үзе таба. Кадер битендә табигать безнең диярле бай. Урманнарда да юкәләр дә бар, төрле үләннәр бар, бал үләннәр. Бикмәштәге Николай абый Николаевларның умарталыгы авылның иң матур җирендә, үзләренең ындыр артында, болын эчендә урнашкан. Монда килеп күрүгә үзеңне әкият илендәге кебек хис итәсең. Кошлар сайрый, безелди бал кортлары оча. Түбәндә буа җәелеп ята. Тирә-юньне агачлар чорнап алган табигать кочагында бер-бер артлы умарта оялары тезелеп киткән. Без нәселдән килгән инде умартачылар. Әби бабайлар, аларның бабайлары әтияни тотты. Шул умарта аркасында бабайны раскулаш иткәннәр элек. Умартачы кеше сабыр булырга дишенде, теләсә кем умартачы була алмый. Ул теге әйтәләр дә, ана шагарып куйын да бал җыя дип. Ул бит алай түгел. Умартачылык күмәк эш таләп итә. Николай абыйга да ярдәмгә улы Алмаз килә. Әтиле уллы балны умарталыкка янәшә торган аерым йортта бергәләп аерталар. Шушында ук Николай абый хушисы себеркеләр, төрле үләннәр әзерли. Кичкенәдән үк әти белән эшлибез инде бергә. Себердән эштән кайтканда, ял вакытында әтигә ярдәм итәргә кайтам инде. Тизрәк эш бетереп, бергә шулай эшлибез. Файдасын да күрәбез, Аллага шөкер. Быел бал әйбәт булды. Юка күп бал бирде. Ну, бурынгылар әйтмешләй, куш күп булса, умарта күп аерса, бал күп була диләр. Менә быел Аллага шөкер инде. Быел бал әйбәт була, нормально була. Юкадан да әйбәт төште. Әле юканың тагы бер 3-4 көне бар әле. Әле кичә урманда булды гына малай белән. Юканың итәкләрендә әле юка шеш катып бетермәгән, һаман бар әле. Хуш исле бал исе бөтен умарталыкка гына түгел, бөтен дөньяга таралгандыр төсле. Хезмәтнең тәмен белеп башкарганнар аның татлы җимешләрен дә татый. Умартачылык табышлы һөнәр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.